апрель-май айларында чисталык 2 айлыгы игълан ителде. Һәм ул аңа без инде быел июньнең 15-на кадәр йомгак ясауны күз уңында тотабыз. Моның буенча инде авыл җирлекләрендә һәрбер авыл җирлегенең чисталыгын, капка төпләренең чабылышын карап чыгабыз, аерым критерийлар буенча урыннар билгеләп. Шулай ук инде район үзәгендәге чисталыкта карала. Менә шушы чисталыкны тәэмин итүдә шәхси йортларда яшәүчеләрнең гражданлык бурычлары бу бик каршылыклы мәсьәлә. Менә шу мәсьәләгә дә тукталып китербез. Һәм инде шушы мәсьәләне хәл итү буенча без юридик законнарга тукталып китербез. Бүген видео элемтә форматында катнаша авыл башлыклары менә шушы җирлекләрдәге чисталыкны тәэмин итүдә сезнең инде башкарган хезмәтегез бик зур. Һәм менә шушы бүгенге брифинг аша халыкка тагын бер тапкыр барып җитеп, менә шушы җирлектәге чисталыкны булдыруда сезнең хезмәтне бераз гына җиңеләйтүне максат итеп куйдык. Чөнки халыкта инде бик каршылыклы фикер дип әйтеп китәсем килә. Без инде капка төбенә ком куйдыру, төзелеш материаллары, ябылмаса техника куелу ул тыела. Бу инде авылны да бизәп тормый, ярый әле эштән кайтып кына, һичтән куеп иртән утырып киткән техника турында сүз бармый. Айлар буе, еллар буе тора торган техникалар турында сүз бара. Менә шуларны без инде халыкка таләп итеп куябыз алырга һәм алар бит инде икенче яктан караганда менә бу янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү буенча да алар тоткарлык тудырып тора. Кайбер капка төпләрендә автостоянка кебек берничә техника даими рәвештә торган капка төпләре дә бар. Шуңа күрә менә буларда проблема булып тора дип әйтәсем килә. Һәм халыкның инде әйтәсе килә, техника куярга ярамый, безгә чабырга кушалар дип. Но урамны бит инде кешенең капка төбе ул үзенең менә киеме кебек дип әйтергә кирәк, матурлап тора. Тиешме, тиеш түгелме? Менә шушы эчке тирәнгә кермичә генә халык барыбер менә шушы капка төбенең чисталыгын тәэмин итәргә бурычлы дип әйтеп китәсем килә инде.